Исәнмесез, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Ростов-на-Дону шәһәрендә атлар асраучы нәселе турында Гөлия Садыкова. Элек-электән Дон җирләре үзенең искиткеч матур йөгерек атлары белән дан тоткан. Бу төбәктә яшәүче татарлар да әлеге хайваннарга битараф түгел. Хәер, ул безнең канда. Милләттәшебез Дәүләт Гилдиев Ринат Зинур улы нәселе атлар асрый. Араларында чабышкылар да, мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен сихәтләндерү курслары алып бару өчен махсус өйрәтелгәннәре дә бар. Өлкә күләмендә үткәрелүче милли бәйрәм Сабан туйның да яраткан кунаклары алар. Тулырак Ростов өлкәсеннән хәбәрчебез Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Дәүләт Гилдиевларның шәһәр читендә урнашкан ат абзарында без килүебезне көтеп, алдан ук әзерләнеп торганнар. Хәтта баш иеп сәламләделәр. Әлеге хуҗалыкның җитәкчесе Ринат Зинур улы Ростов-на-Дону шәһәрендә туып үскән. Татар тамырлары Пенза өлкәсеннән. Атларга мәхәббәте кечкенәдән, заманында бабасы да атлар тоткан. Дон җире атлар белән билгеле булса, бер ара алар бөтенләй юкка чыкты. Хәтта ат өстендә сәяхәткә чыгу да мөмкин әйбер түгел иде, ди Ринат әфәнде. Моннан 15 ел элек ул бу эшне тергезеп җибәрә. Смысл в том, чтобы не дать утонуть или исчезнуть вообще лошадям, контакту человека с лошадью. Вот моя задача, вот мой интерес в этом направлении. Потому что лошади с людьми живут уже более 3000 лет и взаимодействуют, и лошадь помогает, и всегда друг. И на сегодняшний день ситуация состоит в том, что необходимо создавать там коллективы, научные сообщества о том, чтобы все-таки оставить, сберечь и дальше популяризировать возможности, которые дает нам это прекрасное животное. Төрле тукымлы атлар монда, һәрберсенең үз эш юнәлеше бар. Мәктәпләрдән экскурсия белән дә киләләр. Ростов өлкәсе хакимияте дә уңай карый аларның эшчәнлегенә. Киләчәктә кеше тормышында атның тоткан урыны дигән махсус программа эшләп, бөтен белем йортлары буенча йөреп чыгу аларның исәпләре. Шулай ук биредә мөмкинлекләре чиклеләр өчен төрле тернәкләндерү курслары да уза. С Южным федеральным университетом на базе Академии биологии и биотехнологии есть программа дополнительного образования. Эта программа называется «Психофизиологические основы верховой езды», оздоровительной верховой езды. Эта лошадка, как раз таки зовут ее Малыш, ему на сегодня 12 лет уже. Он спокойно, он очень понимает все, что мы делаем. Он занимается у нас и он лекарь для детей с ограниченными возможностями в сфере, связанной с диагнозом ДЦП, аутизм и так далее. Очень много положительных результатов с этим связано на нашей практике. Бер ел элек үз көчләре белән шушы абзарны төзеп чыкканнар. Әле эшлисе эшләр күп монда ди ул. Атларны карар өчен ялланган эшчеләр юк. Волонтерлар, балалар килә. Бәяләргә килгәндә ат өстендә йөрүнең 1 сәгате 800 сум, тернәкләндерү курслары 500 сум. Ятимнәр йорты, коррекцион мәктәпләр өчен бушлай чаралар да уздырыла. Әлеге атларның һәрберсенең үз холкы. Ринат әфәндегә алар бөтенесе дә якын. Атлар да аны үз күрә, аяк тавышыннан ук таныйлар икән. Россиянең төрле төбәкләреннән алар. Это Версаль, ему уже 5,5 лет, приехал у нас с Новочеркасска. Очень такой у него темперамент, он вообще очень добренький, такой отзывчивый. Любая команда, связанная с его посылом или остановочкой, можно делать там мизинцем, пальцем, бывает, можно даже на ухо сказать, все, стой, и он раз остановился. Здесь это красавчик, он у нас работает в парках культуры. С Воронежа приехал, это Клипер, называется, он испанский пони. Такой хулиган, он любит баловаться. Все пришли, все должны его погладить. Да, он любитель, он в парках берешь, ему сумочку можно отдать, он ее держит, вообще балдеет от того, что он нужен вообще, что он пригодный, да. Это фараон, наша белая лошадка. У нас называется Дом белой лошади, наше предприятие. И такое название оно приобрело с времен тогда, когда мы немножко обустроили место и думали, чем же заниматься здесь. Все-таки взяли диких лошадок, думали их одомашнить, у нас была такая идея. Не получилось этого сделать и пришли к выводу, что нам необходимо поменять диких лошадок
на таких. И менялись 3 к 1. И вот первый наш такой удачный обмен с цыганями произошел. Это была белая лошадка. Ее звали Дюрель. У нас на всей конюшне из 14 голов это все жеребцы или же мерины. Да? То есть Махора единственная дама, ослик. Я сейчас познакомлюсь с ней. Вот. Ну, очень хороший инструмент в направлении, что касается применения животного с ребенком. Потому что ослики, они вообще очень спокойные, они очень медленные. Хотя наша Махора бегает и галоп, и рысь с детьми. Атларның төп ризыгы арпа, пешән, шулай ук төрле витаминлы катнашмалар да бирәләр. Һәрберсен карап, кадерләп торганда гына аларның да күңелләре көр, сәламәт ди хуҗа. Ат өчен кирәк яраклар да мөһим роль уйный. Людям, которые содержат лошадей, необходимо иметь эти вещи, чтобы не вредить ни лошади, ни здоровью лошади. Вот это седло специально подбирается, смотрится, как давит на холку, не давит, как на спину ложится. Есть размеры разные. То есть в этом надо знать. Вообще это вещи дорогостоящие, стоят они там от 10 тысяч и не имеют предела до 130. То есть все зависит от брендов и так далее. Киләчәктә тагын да үсеп, уңышлы гына эшләү аларның исәпләре. Иң мөһиме кеше табигатьтән аерылмасын, әйләнә тирәсендәге һәр җан иясенә мәрхәмәт белән карасын иде дигән теләктә Ринат Зиннур улы. Гөлия Садыкова, Татарлар, Ростов-на-Дону. Ышанам мин сиңа газиз халкым, акылың көчле булганга, мөгъҗизалар әле күрсәтерсең, татар иле тыныч торганда. Бүгенгә сау булашабыз, исән-имин яшәгез.